Halal продукция neden ibaret o? Нәрсе o? Halal продукция шушнардан ibaret инде аның бөтен теге кануннары үтәләргә тиеш чөн ки кануннары баштан инде теге монда тавыкларыбызның үстереп биргәчтән инде bir 15 günler inde alарны инде төрле теге химикатлар төрле теге ниләр белән ашатмау. Анда һәм дә инде суyu алдыннан bir yarım gün, 2 günler inde alарны ашатмыйча торып, эшләрен бушап, диндән да теге безләрнең начар ниләрен чыгарып бетергәчтән, аннан соң инде suyu башына суюда инде тавыклар инде ветеринар теге ниләр хезмәткәрләр белән каралырга тиеш, каралагандан алар үзләренең инде теге ниләр инде күрсәтмәләрен бирәләр. Күрсәтмәләрен бу тавык инде ветеринар службага теге хезмәткәр аркып узган, аларның инде сау сәламәт, аларда авыру юк. Менә шуннан соң инде сую башлана. Менә бу сую процессында кемнәр катнаша? Татар мөселманнармы яисә башка? Сую процессында бөтен кеше дә катнашырга мөмкин, әгәр дә ки безнең теге ниләрдә әйтелә инде анда нинәдә инде безнең төп максатыбыз мөселман кешесе катнашу кирәк. Алар инде һәрбер тавык суйганда бисмилла әйтәләр. Аларның ниләрендә инде бисмилла әйтә. Көнгә ничә тавык суйыла? Көнгә безнең монда инде 3000 га кадәр инде суйыла инде. Дигәндә безнең Питерештә инде анда bir 19-10 мең тавык суйыла. Сез аларны һәр көнне күзәтеп барып торасыз. Монда килгән дигәндә безнең анда тагын бер нибез бар. Ренат ишемне җегетебез бар анда, ул инде технолог анда тегенидә, аның коласыннан килгәчтән без бергә хәбәрләшеп, аның белән инде монда җибәргән тавыкларны аның контроль астында һәм инде монда килгәчтән инде минем контроль астында булган тавыкларыбыз. Сезгә хезмәт хакы кем түли? Хезмәт хакы миңа духовное управление дип әйтәм инде, хезмәт хакы шуннан алабыз. Мин монда Питречкәдә, мин монда теге бу Пистриченкага да катышым юк. Мин берне салмыйм моннан. Моннан берне салмыйм. Хезмәт хакы. Күңелсез вакыйгаларның очраклары булганы юкмы? Барысы да күзәтү астында, барысы да тәртип белән бара. Күзәтү ул тәртипсезлекләр булса да, без аны ничек булса да аларга инде безнең теге ярдәмебезне белән инде аларга инде ул тәртипсезлекләрне бозмау белән турында инде вагаз дибез аларны. Хәзрәт, менә базарларда кайбер продукцияларны сатканда хәлал бармы дип сорагачын, алар бар дип әйтәләр дә, менә печатле шундый наклейканы ябыштырып бирәләр. Бу инде хәлал булмыйдыр инде. Әгәр дә ки аларның кулларында, сатучының кулларында булырга тиеш сертификат. Унда сертификат кагаз. Карап торабыз, хәлал свидетельство булырга тиеш, ул хәлал продукцияны сатырга рөхсәт алган булырга тиеш. Алар карап торабыз, хәлал продукция инде печатле шундый наклейка белән ябыштырылып чыга. Монда ышанасың. Базарларда шундый ниләрдә ышанырга буламы? Монда ике яклап та карарга мөмкин. Мөселман кешесе әгәр үзенең тегенен суеп алып килсә инде, ул әйтә инде кайсы бер кеше әйтә, минде бисмиллаһир-рахманир-рахим дип кенә әйткән инде, ул дөрес микән ди, кайсы бер кеше әйтә инде, кайсы бер хуҗа әйтә инде, минде тип тегәл ди, бисмилла, Аллаһу акбар дип әйтеп ди, корбан ниемдә ди, шушы сугымнанда суйдым ди. Халыкка хәлал продукция сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә киңәш итәсез? Халыкка баштан ук килгәчтән инде, хәзер генә әйтеп узды, шушы аның күрүбез белән инде аның кулында кайбысы да свидетельство булырга тиеш. Аннан соң без тотынабыз инде анарга. Инде ул әллә нинди нәрсәләр әйтергә мөмкин. Мин теге тавыгымны да, мин сыерымны да суйдым. Теге тизрәк ул үзе башка кеше булса да тизрәк аны сату юлын белән. Мәсәлән, кибеттә сатылган продукциянең өстендә хәлал наклейкасы булса, без аны чын күңелдән ышанып алабызмы? Әгәр дә кенә кулыгызда тотып торасыз хәзер. Әгәр дә кенә шушындай хәлал эмблема бар икән инде, без аны төгәл иттереп алабыз. Төгәл иттереп. Бу мөселман кешесенең кулы аркылы узган, һәм инде бу дине нәзарәтендә, хәлат комитетында теге
belgilengan, alарның кулларында кәгазьләре бар.